Шуннан да Ульяновскида бүген татар милли хәрәкәте зур үзгәрешләр кичерә. Кайчандыр төбәктә берничә татар оешмасы булган булса, бүген алар бөтенсе дә үз эшчәнлекләрен өлкә автономиясе каршында алып баралар. Милли оешма җитәкчеләренең барысы да автономиянең президиум составына кергән. Эшне болай оештыру үзара бердәмлекне ныгыта, уртак эш планы булдыруның нәтиҗәлелеген арттыра. Иң мөһиме һәр төрле ызгыс талашлардан тарткалашудан саклый. Шундый ук система районнарда да саклана. Барлык оешма милли хәрәкәт активистлары җирле автономия тирәсендә җыела. Әле күптән түгел генә Иске Майна районында яшәүче татарлар да үзләренә яңа рәис сайладылар. Район башлыгы Василий Половинкин катнашында узган җыелышта һәр авылдан да вәкилләр бар иде. Яңа сайланган рәис Әскат Галәүддинов Иске Кызылсуда авыл башлыгы булып эшли. Хәзер Әскат авылны саклап калу максатыннан Кызылсуда геронтология үзәге ачарга йөри. Безнең мәктәп ябылды 7 ел назад. Binası eşitajlı, zor здание, gaz, su bitmesi var. Şu internet açılsak federal program boyunca alıtılırsa 100 kişiye 150 kişiye iş ornu bula 100 kartlarga 150 рабочий orun ol сразу bizden alıp gidiyor ekolojik produkты грубо aytganda parikmarsklar, kafe, magazin, şunun için avulның Şunda biz gubernatör Alexey Ruskih обещаткенди калган чыгышканда әгәр безне ачалсак, авылның киләчәге бар. Иске Майна районында 2000-нән артык татар гомер итә. Әле күптән түгел генә район үзәгендә мәчет тә салып куйганнар. Газга да, суга да, светка да без түлибез. Газ расходларын үзебез. Күпме чыга инде ул айга? Менә элекке 2 ел бунда тордык. Свет белән отоплять ителдек. Газ юк иде. Айна 9-10 мең күп, ул 9-10 мең. Менә газ керткәч 4-5 меңгә төшә айна. Татарларның шундый ук җыелышы өлкәнең Сенгели районында да узды. Зак еллар район башлыгы орынбасары булып эшләгән Рамис Саржанов төп эшеннән тыш 21 ел районның татар автономиясендә җитәкләде. Шуңа күрә кем әйтмешли, мондагы татарларның һәрберсендә диярлек якыннан белә. Соның Татарстаннан, Чувашиядән, Ульяновск өлкәсе татарлары үз вакытында бәхет эзләп килгәннәрдер инде. Яшьләр арасында менә завод төзегәндә, вот рядом монда силикатный поселогы, вот шулай итеп күпме генә куяган кешеләр булса да бик яхшы халык, тырыш халык. Лаеклы ялга китү сәбәпле Рамис Саржанов Ульяновскига күчеп китә. Автономия рәисе вазифаларыннан да азат итүне сорап гариза язган. Яңа рәис сайланганча ул якташлары алдында хисап тотты. Зак еллар дәвамында уртак тел табып эшләүләре, дустана мөнәсәбәт өчен рәхмәт сүзләрен әйтте. Рамис Солтан улы үзе урынына шушы райондагы завод директоры орынбасары булып эшләүче Зөфәр Низамовны тәкъдим итте. Залдагылар аны бер тавыштан рәислеккә сайладылар. Шушы көннәрдә генә Ульяновск өлкәсенең тагын 2 районында яшәүчеләр дә җирле автономияләренә яңа рәисләр сайлады. Мәләкәс районында бу эшне Либяжия авылы башлыгы булып эшләүче 42 яшьлек Азат Мидаров алып барачак. 20 меңнән артык татар яшәүче төбәкнең икенче зур шәһәре Димитровградта бу вазифаны 37 яшьлек Марат Вәлиевка ышанып тапшырдылар. Алар яңа рәисләр булсалар да, икесе дә бу эштә яңа кешеләр түгел. Моңа кадәр дә татар иҗтимагый тормышында катнашып, тәҗрибә туплаган егетләр сынатмаслар. Ульяновск өлкәсеннән Рамис Сафин, Әхмәт Мөдәрисов, Яңа Гасыр каналы.